Нәрсә китәсең дә? Китәм. Ташлыйсың да мине? Булдыргансың син. Әзрәк миннән ял итерсең. Синнәнме? Ярар, давай, син дә миннән ял ит инде, яме? Давай, пока. Әйдә, очкыч барыбер миндә. Хәзер мин сезгә барысын да аңлатып китәм. В общем, бүген прекрасный, шикарный һава торышы. Иртән караватта уянып китәм, кояш нурлары минем йөзне җылыта, настроение күтәренке. Бер мәлне гүзәлем уянып китә. Һәм миңа шушындый әйбер заявляет, в общем. Мин бүген өйгә кайтып китәм ди. Мин әйтәм, мин әйтәм нәрсә булды? Әтисен, әнисен төштә күргән, сагынган, мин әйтәм, эшләр күп гүзәлем. Э, анда Әлмәткә йөргә вакыт юк. Эшлиселәр бар. Җылый башлады, в общем. Жыл, җылау инде ул аның оружие. Мин сдался, в общем. В общем, давай, гүзәлем. Пока. Пока, пока. Но чтобы ике көннән соң, әй бит, өйдә булырга тиеш. Һәм инде минем бабай пасечник. Бал алып кайтырга Хотя бы бер литр бал алып кайтырга тиеш. Ну, теге бабайга намекни, скажи, Салават бал ярата, өйдә бал беткән иде дип инде. Ярар, ул әзрәк кенә менә шулай аерылып тору полезно. Чөнки сагынасың. Ә мин бүген үземнең эшләр белән шөгыльләнәм. Ну, барысын үзегез күрерсез, дуслар. Кайларга барабыз бүген? Рәхәтләнеп бүген. Давайте пока. Холостяцкая жизнь начинается ровно ике көн. Хе-хей! Сен кемдер кемдер әле белми бәхете янында йөри һәрбер кеше очратсын бәхетен кемдер кемдер көтә кемдер күп. Давай я тебя целую. Давай, давай. Чтоб тебя порядок был. Әйе, порядок. Кайткач порядок ясарсың. Исәнмесез. Все. Счастливой дороги, как звать? Радик. Радик, очень приятно, Радик. Давайте. Попали в видеоблог. Ну все, в общем, гүзәлне җибәрәбез Әлмәткә, мунчалар киеп, кереп кайтсын. Печалька. Я уже грущу. Остановись. Менә Гүзәл артыннан барам, Гүзәлем. Синсез бит инде мин. Хәзер инде туган авыл мәчетенә кереп, өйлә намазларын укып китәбез спортзалга. Спортзалда әллә кайчан булган юк. Печенькалар, баллар, тәмле-тәмле ризыклар ашый-ашый тазарып беттем хәзер. Но придется сегодня потрудиться, погонять жиры. Опа! Бисмиллахиррахманиррахим. Ага. Киттек. Менә дуслар, спортзалга да килеп җиттек. Хәзер бомбанем. Ну все, хәзер калды безнең әзрәк кенә пресс, калды аякларны әзрәк кенә подкачать. Шуның белән тамам. В общем, нормально гына аякларны прокачал. Калганына хәл җитмәде. Әзрәк кенә хәтта күңел дә болгана башлады. В общем, все нормально. Кайтып киттек. Ну, әлегә, конечно же, душ кереп чыгабыз. Сауналарга керәбез. Барысы да яхшы булачак. Шуның белән тренировкаларыбыз тәмам. Хәзер агропаркка барып берничә кило ит алырга кирәк. Иде ит калмаган. Вот. Иң мөһиме агропарк бу вакытта ачык булсын. Вот, шунда күрешербез. Ладно, до свидания. До свидания. Приходите еще. Спасибо огромное. Һава торышы просто бомба. Кояш булганда кәефләр бик тә күтәренке. Агропаркка килеп җиттек. Машина куярга да урын юк. Но без тиз генә таптык бу урынны. Вон. Монда инде без Син һәм мин дигән клипны төшергән идек. Хәтерләсәгез, бик яхшы, бик отзывчивый кешеләр монда эшли. Шуңа күрә әле иң мөһиме монда бик очсыз да килегез, мондагы булган яшелчәләрне, фруктыларны алырга мөмкин. Итләр бик очсыз һәм бик тәмле. Вот для шашлыка есть, вот для плова есть, для мяса есть, для окорочка, пирог, бульон, раз. Можете. Все? Все, свежейшее. А мякоть? Мякоть у мамы пойдем возьмем сейчас. Парное мясо, Кайбицкий район, домашнее хозяйство. Все для Салавата Минниханова, со скидкой. Пароль Салават Минниханов. То есть, если, например, сюда кто-то придет в агропромышленный парк, вот ваш магазин, да? Местные деликатесы. Скажут. Местные деликатесы. Это правда, если скажешь то, что пароль Салават Минниханов, ты сделаешь скидку? Это правда чистейшая. Человек подходит и говорит, я от Салавата Минниханова. И тут же получает он скидку. Абсолютно. На мясо, на всю продукцию халяль. Спасибо огромное. Спасибо. Пожалуйста. А в итоге мне-то самому скидка есть? Вам есть скидка 15%. Спасибо. Привет, кызлар, привет, привет. Хәлләр ничек? Сезне үткән бәйрәмләр белән, кызлар. Гүзәлем, Гүзәлем китте Әлмәт якларына. Сез как три сестры вообще. Три сестры под окном пели песню. Ай. Миңа, в общем, кирәк мякоть. Чуть-чуть мякоть кирәк. Денег немного. Да, для вас ничего не жалко. Все, спасибо. В общем, нормально мясом затарились. Идем дальше. Сейчас мы увидим героиню, которая снималась у нас в клипе. Исәнмесез? А? Юк, юк, Гүзәлем түгел, бу минем видеоблогка. Кто не помнит? Әйе, Гөлчәчәк, который снималась у нас в клипе Син һәм мин. Бөтенесе дә, бөтен героинялар, бөтенесе дә монда син нидә агропаркта эшлиләр. Вот. Хәлләр әйбәт? Нормально әйбәт? Әлхәмдүлилләһ, шөкер, все отлично, отлично. Хәзер сәгать 5-тә благотворительный концерт башлана, шунда барабыз чыгыш ясарга. Бер үзем генә, кызганычка каршы, гүзәлсез. Ну ладно, ничего страшного, бүген зажжем, в общем. Бүген инде, хөрмәтле дуслар, Марсель Сәлимҗанов исемендәге актерлар йортында хәйрия концерт һәм инде анда бүген күп кенә җырчылар катнаша. Без инде үз чиратыбызда нинди генә булса да ярдәм күрсәтергә тырышабыз һәм инде барлык артистларга шушындый чараларда катнашканы өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм инде әлбәттә тамашачылар шушы концертка килеп үзенең өлешен керткән кешеләргә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Әлегез әле бергәләшеп шушы егеткә ярдәм итик әле. Хәйрия концерты. Хәзер башлап җибәрәбез. Менә монда бу кенгурумы, куянмы бу? Егетләр, каршы алалар, молодцы. На позитиве. Опа, дай 5. Опа. Юк, синеке 5 түгел бит, синеке бит 4. Дай 4. Ага, давай, давай, минеке дә 4. Молодцы. Все, егетләр, нормально все? Отлично. Третий этаж, знаешь? Өченче этаж, әйбәт. Тукта, син, но син югалма. Он нормально, нормально. Так, монда ажиотаж. Ого, рәхмәт, егетләр. Арттан помогает. Смотри, на третий этаж поднимаешься, Эй. там гримерка, потом этот минусовку отдашь, ладно? А потом спускаешь, что ли? Да-да-да. А, все, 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 все. Нормально, молодцы, монда. О, помашите ручкой. Отлично, все, здорово. Братан, Салават Минниханов, ну что за дела? Салават Минниханов. Серьезно? Салават Минниханов, спасибо. Короче, впервые я вижу, что плойкой выпрямляют, плойка выпрямляет серьги. Ну, блин, это только татары и только русские могут до этого догадаться. Молодцы. Кая, Асылбикәне күрсәтегез әле, пожалуйста, безгә. Привет! Привет. О, Винарис. Поздравьте Винарис, у него вчера день рождения было. С днем рождения! Позавчера? Вчера же. Вчера, вчера, да. Как вы доехали? Ну, мы доехали нормально, хорошо, что... Чулпан Юсупова. Она в первом Чулпан Юсупова отделении. Хочется сказать, что здесь программа не составлена. Составлен, просто все хотят первую песню. Вы здесь, по-моему, меня вообще нет. А где Салават Миниханов? Здесь есть вообще? Салават! А! Все. Я последний закрываю, да? Да. Звезды закрываются на конце. Все, все. Хорошо. Правда же, Салават? Нет. Надо, надо, надо. А почему меня... Давайте фото отжабыз, давайте. Или мин төшерергә тиешмен, или нәрсә Син дә басырга тиешсең. А, мин башарга, басырга тиеш. Все, давай, давай, төшерәбез. Давай. Ленар. Ленар. Думаете, что мы делаем? Мы просто зависли немножко. Серьезно? Ну, а сын качественный. В общем, Сабиров Нияз, шушы хәйрия концертын оештыручы егет. Син бит инде или тагын бармы берәрсе? А? Алар күп әле, брат. Күпме? Ярар, молодцы. Болай ничек соң инде? Бу результативно булдымы соң? Очень результативно. Молодцы. Ну давай еще раз сделать тогда. Булсын, эшләгез, без поддержим. Син кил генә, без Без сделаем. киләбез, бәтәч. Без вакыт булса киләбез. Давай, брат, пока. Пока-пока, на связи. Че это у тебя? Видеоблог инде, братан. Син карамыйсыңмы минем видеоблог? Минем видеоблогны по 14 тысяч человек смотрят. А у нас 14 человек. Ну шляпа у тебя огонь. Что-что, шляпа огонь вообще. Не говори, что я похож на глаз или А? Не-не, вообще огонь. Тут тегеләргә караганда нирәк, интереснее. Ну это нет, я еще такие закупил. Да? Очень интересно. Молодец, молодец. Они, ну, это прикольно, интересно, что. Новый дыхание. Я тоже такой хочу купить себе. Купи. Дуэт споем. Итак, честно, друзья, новый дуэт, дуэт Чекушка. Привет, привет. Такое пальто у тебя красивое вообще. Это вообще тренд, да, зеленый цвет, да? Вообще молодец, молодец. И самое главное, у тебя кофр под цвет моего костюма, обрати внимание. Все. Ух ты! Шпилька. Дуслар, хөрмәтле дусларым, менә Нияз Сабиров безне Ленар кил. Нияз Сабиров, Нияз Сабиров җыйды бүген безне. Менә әле авырсак та, авырмасак та килеп җиттек. Алла бирсә инде ничек булса да җырларбыз, чөнки хәйрия концерты, хәйрия концертларына күбрәк йөрергә кирәк. Не всегда же бабки зарабатывают. Күбрәк катнашырга кирәк. Әле күптән түгел генә Мөнир Ахмаевның тагын бер игезәген күреп кайттым. Сальтолар ясый торган. Снимать сразу все упало. Вообще отлично. Эльвира, вы супер просто. Я специально спустился послушать вас. Да. Но если не увидимся, всего доброго, до встречи. Пока-пока. Шуның белән тәмам. Мин үземнең чыгышымны ясадым. Егетләр әле монда кала. Егетләр, давайте держитесь, яме? Вы здесь держитесь. Да. Күрешкәнгә кадәр. Пока-пока. Теге концертка чыгып киткәнче өйдә бик тәмле жаркое пешергән идем. Ләкин ашарга вакыт булмады. Хәзер инде өйгә кайтканда мин менә беләм, хәзер мин анда абсолютно свежий жаркое көтә. Хәзер кайтып рәхәтләнеп бәрәм бөклим мин ул жаркойны. Вот. Гүзәлем инде Әлмәттә, Гүзәлем инде әнине, әнисенең тәм-томларын ашыйдыр инде. Вот. Ә мин үз пешергән жаркойны ашыйм. Ну и ладно, мне больше и попадет.